Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى اله واتباعه وسلم تسليما كثيرا ورضي الله سبحانه وتعالى عن امراء المؤمنين وخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الال والاصحاب والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله فاني اوصيكم ونفسي بتقوى الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп һәм нигъмәтләндереп торучы бердәнбер Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә барча мактауларыбыз, рәхмәт һәм шөкерләребез булсын. Һәм мин шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шәһадәт китерәм, Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһның расуле һәм илчесе. Аллаһу субханаһу ва тааля Анкабут сүрәсенең беренче аятларында әйтә: Алиф лам мим Ахасибан насу ай ютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Алиф лам мим Кешеләр без иман китердек дигәннән соң Аллаһ Тәгалә аларны сынамас дип уйлыйлармыни ди. Кешеләр без иман китердек дип, без Аллаһны таныдык, без Аллаһка гыйбадәт кылабыз дигәннән соң, аларга бер нинди дә фетнә, авыру, ниндидер проблемалар килмәс дип уйлыйлармыни ди. Һәм инде Бу аяттан аңлашыла, Аллаһ субханаһу ва тааля һәр кешене сыный. Аллаһ субханаһу ва тааля икенче аятларында әйтә: "Ва ланабluwannakum" Сез әлбәттә сыналырсыз ди. Әлбәттә сезгә ниндидер авырлык килер, сыналачаксыз. Ва ланабluwannakum бишәйин минәл хауф. Ниндидер курку белән сыналырсыз ди. Вәләнәбелүәннәкүм бишәйин минәл хауфи вәл җуи. Сыналырсыз ачлык белән, ди Аллаһ Тәгалә. Вә нәкъсин минәл әмвәл, малның кимүе белән сыналырсыз. Вәл әнфус, җаннарның кимүе белән сыналырсыз. Аллаһ Тәгалә алыр кешеләрне арагыздан. Сыналырсыз, ди Аллаһ Тәгалә. Вәс-сәмәрат һәм шулай ук игеннәр кимүе белән сыналырсыз, җиләк-җимешләр һәм башкасы менә шул әйберләрнең кимүе белән сыналырсыз ди. Әлләзи халакал маута вал хаята лиябluвакум әйюкум әхсану амала. Ул шул көн барлыкка китерде үлемне һәм яшәүне сезне сынар өчен. Сынар өчен барлыкка китерде. Һәм күрер өчен кайсыгыз гамәлләре белән яхшырак булыр микән. Һәм җәмәгать Иң нык, иң зур сынаулар белән сыналган кешеләр, иң күп сынаулар килгән кешеләр алар пәйгамбәрләр иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисендә әйтә, иң нык, иң зур сынаулар килде пәйгамбәрләргә ди. Аннан соң изге кешеләргә. Әүлияләргә килде ди авыр, зур сынаулар. Ә аннан соң алардан соң булган кешеләргә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аңа якынрак булган кешеләрне ныграк һәм күбрәк сыный. Һәм инде сабыр итү. Шушы сынауларга сабыр итү. Сабырлык сыйфаты мөмингә хас һәм кирәк булган сыйфат. Һәм сабырлык өч әйбердә чагыла, өч әйбердә күренә. Беренчесе Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләрне үтәүдә. Сабырлык кирәк. Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсәдер әмер итте. Бу синең өчен сынау. Аллаһ Тәгалә әйтә, моны эшлә. Аллаһ Тәгалә сыный сине, бу сынау сиңа. Син сабырлык күрсәтеп, үзеңне кулга алып, шушы әмерне үтәргә тиешсең. Моңа сабырлык кирәк. Намазны торгызырга сабырлык кирәк. Ураза тотарга сабырлык кирәк. Хаҗ кыларга сабырлык кирәк. Син Аллаһның әмерләрен үти алмыйсың сабырлыксыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үрнәк иде монда. Төннәрен намазда торгыза иде алейхиссалату вассалам. Аяклары ярыла иде. Ләкин ул сабыр итә иде һәм дәвам итә иде шуны эшләүне. Һәм анабыз Аиша радияллаһу анһа сорагач, "Я Расулаллаһ, я Расулаллаһ, нигә шулай эшлисең? Сиңа бит бөтен әйбер гафу ителгән. Мин шөкер итүчеләрдән булырга тиеш түгелмени?" дия. Мин шөкер итүчеләрдән булырга тиеш түгелмени дип әйтә. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр өчен. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сабырлык күрсәтеп гыйбадәт кыла. Һәм ничек гыйбадәт? Кайсыбыз намазда басып тора аяклары ярылганчы? Ләкин Пәйгамбәребез иң зур сабырлык күрсәтте гыйбадәт кылуда. Иң зур сабырлык күрсәтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләрне чакыруда, ислам диненә чакыруда. Таиф шәһәренә китте. Таиф әһелләре нәрсә эшләде? Таш белән атып куып чыгарды. Аякларына ташлар атып куып чыгардылар. Шул вакыт килде фәрештә һәм әйтте, мин бу ике тауны берләштерәм дә юк итәм бу халыкны, диде. Пәйгамбәребез сабырлык күрсәтте һәм әйтте, юк, диде. Кирәк түгел, калдыр, диде. Бәлки алар арасыннан киләчәктә иманга киләчәк изге хәерле кешеләр чыгыр, диде. Сабырлык күрсәтте, дәгъват кылуда. Мәккәдән куып чыгардылар. Өстенә нәҗесләр куйдылар, салдылар, сабыр итте һәм дәвам итте бу елны. Һәм беренчесе, кайда без сабырлык күрсәтергә тиешбез, Аллаһның әмерләрен үтәүдә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте Коръәндә: "Ва'мур әһләкә бис-салати вастабир алейха". Үз гаиләңә намазны әмер кыл ди. Әмер ит гаиләңә намаз укырга, вастабир алейха һәм сабырлык күрсәт диде. Син кемнең, кемнеңдер дингә килүен телисең, син дәгъват кыласың. Син аңа намаз укы дигәч, сразу намаз укыймы ул? Син балаңны тәрбиялисең, балаңа бу ярамый, моны эшлә дисең, ул сразу эшлиме аны? Юк. 10 тапкыр әйтергә кирәк, 30 тапкыр әйтергә кирәк. Ләкин дәвам итәргә кирәк, сабырлык күрсәтеп. Бер тапкыр әйтү белән килеп чыкмаячак. Әгәр дә синдә сабырлык сыйфаты булмаса, син дәвам итә алмаячаксың, син туктаячаксың. Һәм шуңа күрә без беренче булып, ничек кенә авыр булмасын, Аллаһ Тәгалә безгә әмер иткән әйберләрдә сабырлык күрсәтеп, без бу әйберләрне эшләргә тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай ук әйтә: "Васбир нафсака ма'аллазина яд'уна раббахум билгадати вал ашийи юридуна ваҗһаһ, ва ла та'ду айнака анхум туриду зинатал хаятид дунья". Иртә кич Раббыларына аның ризалыгын сорап дога кылучылар белән үзеңне сабыр тот. Дөнья тормышың, дөнья тормышының вакытлы зиннәтен теләп, ике күзеңне алардан алма, ди. Ягъни дәвам ит аларны чакырырга, алар белән бул, аларга үгет-насыйхат яса. Һәм инде беренчесе менә шул дәгъват юлы һәм шулай ук без үзебез ниндидер дини Аллаһ Тәгалә безгә кушкан шәригатебездә кушылган әйберләрне үтәүдә сабырлык күрсәтергә тиешбез. Икенчесе ул Аллаһ Тәгалә тыйган әйберләрне калдыруда сабырлык күрсәтү. Аллаһ Тәгалә нәрсәләр тыйды, аны эшлисе килә, нәфес шуңа тартыла, ләкин син сабыр итәсең. Сабырлык күрсәтеп, Син калдырасың ул әйберне. Һәм шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля сабырлыкта сабырлыкка өндәп, сабырлыкның уңышка китерүе турында әйтте. Имран сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману сбиру ва сабиру ва рабиту ваттакуллаһа ләалләкум туфлихун." И иман китерүчеләр, сабыр итегез. Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә әйтә, сабыр итегез. Исбиру. Сабырлыкта ярышыгыз. Шикләрне саклагыз һәм Аллаһыдан куркыгыз, бәлки уңышка ирешерсез, ди. Аллаһ Тәгалә куйган чикләрне саклагыз, ут узмагыз аларны. Сабырлык күрсәтегез, ярышыгыз сабырлыкта, диде Аллаһ Тәгалә, сез уңышка ирешерсез, диде. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ати'уллаһа ва расулаху ва ла таназa'у фатафшалу ва тазхаба рихукум васбиру инналлаһа ма'ас сабирин." Аллаһга һәм аның расуленә итагать итегез. Сүз көрәштермәгез пәйгамбәр белән. Соңыннан куркуга төшәрсез һәм Һәм җилегез китәр, ягъни нигъмәтегез китәр, нигъмәтләр китәр, ди Аллаһ Тәгалә. Сабыр итегез, ди. Сабыр итегез. Пәйгамбәр кушкан әйберне үтәүдә сабыр итегез, сүз көрәштермәгез аның белән. Сабыр итегез. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән. Инналлаһа мә'ас сабирин. Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән. Шулай ук сабыр итәргә кирәк безгә килгән ниндидер сынауларга, безгә килгән ниндидер бәла-казаларга. Һәм инде әйткәнебезчә, иң авыр сынаулар белән сынаулар, сынауландылар пәйгамбәрләр, аларга иң авыр сынаулар килде. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Әюб алейхиссәламнең Әюб алейхиссәламны бик каты сынау белән сынады. Аның бар иде байлыгы, ул бай иде. Аның бар иде күп балалары. Аның бар иде Хайваннары, сыерлары, сарыклары бар иде бик күп. Ягъни малы күп иде. Бай иде, бөтен әйбере яхшы иде, сәламәтлеге бар иде. Көннәрдән бер көнне бөтенесе дә юк булды. Акчасы китте, малы юкка кит, югалды, бөтен малы үлде. Балалары вафат булды бөтенесе дә. Бер-бер атлы бөтен балалары үлә башлады. Һәм Аллаһ Тәгалә аның сабырлыгын, аның мисалын Коръәндә китерә. Һәм җәмәгать тәне чирләде. Ул тәне кымшанмый иде аның. Селкетә алмый иде тәнен. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне алды. Бары тик ике әйбер калды. Теле Аллаһны зикр итә торган һәм йөрәге. Һәм ул Аллаһ Тәгаләгә әйтте, Инни мәссәнияддур. Вә Әйюбә изнада раббах, ул Раббысына ялварды һәм әйтте, Рабби әнни мәссәнияддур. Миңа начарлык, авырлык килде, ди. Раббым, миңа авырлык килде. Вә әнтә архамур рахимин. Ә син иң рәхмәтле, рәхмәтлеләрнең иң рәхмәтлесе син, диде. Әйтмәде, Раббым, ни өчен миңа шулай булды? Ни өчен син миңа шундый сынау бирдең? Ни сәбәпле, нәрсә эшләдем дип сорамады Аллаһ Тәгаләдән. Алай әйтмәде, Раббым, миңа авырлык килде. Син иң рәхимлесең. Син рәхимлеләрнең иң рәхимлесе, диде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте? Фәстәҗәбнә ләһ. Без аңа җавап бирдек. Фәнәҗҗәйнәһу фәстәҗәбнә ләһу фәкәшәфнә мә бихи мин дур. Һәм аннан алдык ди менә шул аңа килгән начарлыкны, авырлыкны. Ул сабыр итте, җәмәгать. Сабыр итү ул кайчан сиңа авырлык килде дә син кемгәдер сөйләп бирдең, менә минем белән шулай булды, тегеләй булды, болай булды, нишләп минем белән шулай булды? Яки зарланасың, кабул итмисең, юк. Ул кабул итте, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән разый булды. Зарланмады. Әйтте, Раббым, миңа авырлык килде. Ләкин син иң рәхимлесең. Бир миңа үз рәхмәтеңнән. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирде. Аллаһ Тәгалә җавап бирде, алды аннан менә шул авыруны. Кайтарды аңа аның балалары, тагын балалары туды. Тагын байлыгы кайтты. Күпкә күбәйтеп Аллаһ Тәгалә кайтарды аңа. Һәм бу сабырлыкның нәтиҗәсе булды. Сабыр итүнең нәтиҗәсе булды. Һәм бит җәмәгать ул чир бер көн булмады, бер атна булмады. Ул күп еллар булды. Күп еллар Әюб алейһиссәлам сабыр итте шуңа. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа кайтарды күп тапкыр арттырып. Якуб алейһиссәлам Аллаһ Тәгалә нәрсә белән сынады? Баласын югалтты. Иң яраткан улын югалтты. Алдадылар, бүре ашады диделәр. Ләкин чынлыкта коллыкка сатып җибәрделәр. Коега аттылар, анар коллыкка сатылды. Һәм Якуб җылады. Ләкин нәрсә диде? Фасабрун җәмил диде. Матур сабырлык белән сабыр итәм диде. Фасабрун җәмил, матур сабырлык белән сабыр итәм, диде. Әйтмәде, нишләп минем белән шулай риза булды бу тәкъдир белән. Фасабрун җәмил дип әйтте. Аллаһ Тәгалә Коръәндә аның сүзен китерде. Матур сабырлык белән сабыр итәм, диде. Нәтиҗәсе нинди булды? Аллаһ Тәгалә кайтарды аңа улын. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте? Сабыр итсәгез, уңышка ирешәсез, диде. Сабыр итсәгез, уңышка ирешәсез, диде. Һәм шуңа күрә инде менә кабатлап әйтәсе килә өч әйбер турында. Беренчесе, без Аллаһ Тәгаләнең динен тотуда, әйе, авыр каядыр, әйе, каядыр җан теләми, әйе, каядыр авыррак ул, сабыр итәргә кирәк. Һәм аның нәтиҗәсе ахирәттә күренәчәк. Без аның без Аллаһ Тәгалә каршында бер нәрсә дә югалмый. Һәр сабыр иткән мизгелнең әҗерен без табачакбыз Аллаһ Тәгалә каршында. Ниндидер нәрсәдер эшлисе килә, ул ярамый, Аллаһ Тәгалә тыйган аны, гөнаһ ул. Сабырлык күрсәт, кермә ул гөнаһка, нәтиҗәсен күрерсең, Аллаһ Тәгалә сиңа яхшырак иттереп кайтарачак. Ниндидер бәла каза килде, пәйгамбәребез әйтә, хәтта энә белән кадалу да ди, ул мөмин өчен хәерле әйбер. Хәерлелеккә әйләнә. Син энәгә кадалдың, авыртты, ләкин сабырлык, сабыр итеп, сабырлык күрсәтеп, бу сиңа хәерлелеккә әйләнә, нәрсә? Аның өчен синең гөнаһларың кичерелә. Гөнаһларың кичерелә. Һәм шулай ук башка бәла-каза килгәндә, ниндидер авырлык килгәндә, кеше гел ниндидер проблемаларда яши. Гел ниндидер проблема килә. Бу яктан гаиләдә, эштә, тегендә, монда. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә әмерләребезне калдырып яшәсәк, ва уфәввиду әмри илаллаһ, һәм мин үз үз эшләремне Аллаһка калдырам, Аллаһка юнәлтәм дип әйтсәк, Аллаһ Тәгалә безгә ул авырлыктан хәерле чыгыш юл, чыгу юлын бирәчәк. Һәм инде Аллаһ Субханаху ва Тааля барчабызга да сабыр итүчеләрдән булырга насыйп итсен. Һәм инде Аллаһ Субханаху ва Тааля безгә шушы сабырлыклар өчен әҗер савапларын насыйп итсен. Һәм инде һәр авырлыкка төшкән мөселманга, һәр авырлыкка төшкән кешегә Аллаһ Тәгалә җиңеллек белән үз хәерле юлларын ачсын. Аллаһ Тәгалә безне үзенә шөкер кылучылардан кылып, Көферлек кылучылардан кылмаса иде, һәм дә сабыр итүчеләрдән кылып, өметебезне өзүчеләрдән кылмаса иде. Ва акулю каули һаза ва әстәгъфируллаһа ли ва ләкум ва лисаирил муслимина фәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу.